Әйе, менә шундый ният белән Яшен исемендәге татар яшьләре оешмасы өлкә татарларының милли-мәдәни мөхтәрияте каршында эшләп килүче иҗтимагый үзәккә мөселманнарның яңа елын, ягъни 1429 һиҗри ел башын билгеләп үтәргә дип җыйналалар. Бәйрәм уңаеннан тәмле истәлек артына җыелган яшьләрне күп сорау борчыды. Ә менә тарихи яктан аңлатманы формулалар белән файдаланып, аспирант Светлана Сибгатова җиткерде. Мөселманнарның ел башы һәм тарих башы итеп Мөхәррәм ае алынганын күпләребез белми мөгаен. Бигрәк тә моны яшьләребезгә аңлату бүген зарур диде әңгәмәдәшебез. Мусульман календарь лунный календарь. Ул 12 ай белән бер ай 29 ярты сутки шутлана. Шуна мусульман календарь ул бәләкәйрәк григорианский календарьдан карап. 11 көнгә бәләкәйрәк. Шуна быел безнең мусульман календарь буенча 2 яна ел булачак. Берсе 9 январда, яна ел берсе 28 декабрьдә. Безгә мусульманнарга бик әйбәт ел булырга тиеш. 2 яна ел без үткәрәбез. Шуна мин сезгә мусульманнар теләйм ныклы, көчле иман, тазалык, сезгә, сезнең гаиләгә матур ел булсын. Без дә бу теләкләргә кушылып, заманның көчлеләренә шәфкать, акыл ияләренә зиһен телибез. Яңа елыбыз мөбарәк булсын. Безнең бу фикерләрне Яшен оешмасы яшьләре дә хуплый. Бүген яшь буын вәкилләре тарихыбыз, динебез белән ныклап кызыксына башлаган икән. Бу зур куаныч.